Буа районында Чуваш халқының бейік мәғрифәтшісі Иван Яковлевның туына 175 жыл толы белгіләп өтілді. Юбилей оңайынан уздырылған мәдәни шарадан Мөршидә Жихан репортажы. Үз заманында буа иязында унга якын Чуваш мәктәбе ачкан мәгърифәтчегә багышланган мәдәни шарага бик зурлап әзерләнгәннәр. Менә һәр милләт үзенең уңган булган егетләре белән барса гырланып яшиләр. Шулар арасында менә Иван Яковлевич Яковлев. Үткән атнада гына без булган идек инде Тәтештә, аның туган җирендә, авылында. Ләкин без аны үзебезнеке дип саныйбыз, чөнки ул Сембер губернасының Буа иязында туган кеше. Тумышы белән Иван Яковлев Күшки авылыннан, хәзер ул Тәтеш районына керә. Аның дөньяны танып белүе, аң белемгә тартылуы Борындык авылыннан башлана. 20-нче елларда Буа районында 80% педагог Чуваш авылдагы педагоглар. Алар Сембердәге Чуваш укытучы мәктәбендән чыккан, өйрәнеп чыккан булган. Нәкъ шул хакта Иван Яковлевка багышланган күргәзмәдә дә тәфсилләп аңлатты Михаил Вериялов. Иван Яковлевич Яковлев, Чуваш халыкны. Бүгенге күргәзмәне Буадагы Туган як өйрәнү музеенда саклана торган экспонатлардан әзерләдек. Алар Иван Яковлевның Буадагы тормышына багышланган. Һәр экспонатны күз карасы кебек кадерләп саклыйбыз. Чуваш язма теленә һәм Сембер Чуваш укытучылар мәктәбенә нигез салучы исеме музейда гына түгел, халык күңелендә. Иван Яковлевич Яковлевның юбилейni ertere pırşır jetmelbelik şoltuldarına yacıben daybarına. Biz Буа шәһәрендә Иван Яковлевның туына 175 жыл тулуга багышланган зур бәйрәм оештырдык. Ул Буаның Борындык авылында белем алган. Безнең өчен ул якташ буларак та, гомумән Чуваш халкының бийек мәгърифәтчесе буларак та бик кадерле шәхес. Мәдәни үсеш үзәгендә узган бәйрәм тантанасын Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Камардинов ачты. Районда милли мәгариф эшчәнлегендә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары һәм Буа якташлык җәмгыяте исеменнән әзерләнгән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иван Яковлев юбилейына багышланган бәйрәмдә яшь буын булуы аеруча әһәмиятле дип билгеләп үтте Татарстан Халыклар Ассамблеясы башкарма комитеты җитәкчесе Константин Яковлев. Һәр халыкның байрак булырлык милли каһарманы бар. Чувашлар өчен Иван Яковлев та нәкъ шундый шәхес. Тимирскрашка үзем учны. Сембер мәктәбендә Иван Яковлев барлык укучыларга музыка дәресен укыта. Ул мәктәпне тәмамлаучылар һәрберсе уен коралында уйный белгән. Төрле яктан сәләтле укытучылар әзерләгән Сембер мәктәбендә Иван Яковлев. Ульян өлкәсеннән дә зур делегация катнашты бәйрәм тантанасында. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Татарстанга, Буа районында, Буа район башлыгы Рафис Камардиновка, Раис Республики Татарстан Рустем Нургалиевич Миннихановка бик зур рәхмәт. Бергә яшик, шулай. Бергә дус яшәүнең нәтиҗәсе яшьләр паркы мәйданында да чагылды. Казан шәһәренең Буа якташлык җәмгыяте районда узган мондый төр чараларга һәр вакыт хәер хаклы. Гомумән, Буа якташлык җәмгыяте кысаларында башкарылган Чуваш милли чараларына зур бәя бирелде. Бик бердәм катнашалар барлык безнең чараларыбызда да, спорт буенча да, мәдәният буенча да һәм менә бик дөрес эшләр Иван Яковлевич Яковлевның юбилеен уздыру. Безнең дә үзебезнең бар бит. Каюм Насыйри һәм инде аның казанышлары, Иван Яковлевичның казанышлары үзләренең милләтләре алдында тәңгәл киләләр. Аларны күрсәтергә кирәк, күбрәк аларны сөйләргә. Мондый бәйрәм оештыру үзе дә бер үрнәк. Кунакларга Чуваш халкының милли мәдәнияте, киеме, аш-суы тәкъдим ителде. Шулай ук сәхнәдә Чуваш теле буенча олимпиадаларда актив катнашучыларга грамоталар, бүләкләр тапшырылды. Бүген Буа җирлегендә зур бәйрәм Иван Яковлевич Яковлевның юбилеен билгеләп үтәләр, биредә остаханәләр, менә элек картла дип аталган алфавит белән кулланганнар чувашлар, ләкин Иван Яковлевич Яковлев яңалык керткәч, яңа алфавит уйлап тапкач, кириллицага күчәләр һәм аларның 4 хәреф өстәле 37 хәреф белән яза башлыйлар. Һәм менә монда элеккегечә шушындый каләм куелган, менә миндә язып карыйм әле.
Бу рәвешле Иван Яковлев чуаш алфавитына О хәрефен кертә. О хәрефенә Ульяновский шәһәрендә һәйкәл дә ачылган. Белүебезчә, әлеге шәһәр аның тормышында төп урын алган. Ульян өлкәсендә 4 телдә газет чыга. Шулардан Елена Урусметова төрле милләт курчакларын ясап, күргәзмә оештырган. Все из газет сделано. Вот смотрите, татарская. Курчак тулысынча газетадан ясалган, әмма милли костюмның барлык кануннары үтәлеп, зур төгәллек белән эшләнгән. Бу мәсәлән татар курчагы, исеме Өмет. Өмет сүзе чуаш телендә дә өмет. Буада оештырылган әлеге чара Иван Яковлев исемен мәңгеләштерүгә тагын бер этәргеч бирде, өмет уятты. Борындыкта Иван Яковлев укыган мәктәп биналары төзекләндерү мәсьәләсе кузгатылды. Шулай ук Буа якташлык җәмгыяте киләчәктә Буа шәһәренең бер урамына Иван Яковлев исемен бирү тәкъдиме белән җирле хакимияткә мөрәҗәгать итәргә вәгъдә бирде. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районыннан.